Чыгышымны башлыйм. Соңгы елларда татар тарихи романнарына карата тәне кызыксыну арту тенденциясе күзәтелә. Әйтик, узган гасырның 80нчы елларында Мусин татар әдәбиятында тарихилык проблемасын өйрәнгән җитди хезмәт ясый. 90нчы елларның ахырында Шәрәфҗанов татар прозасында тарихи романнарның урынын ачыклауга, аларның проблематикасын, образлар системасын тикшерүгә багышланган диссертацион хезмәт яза. Әдәбият белемендә шул рәвешле татар тарихи романнары милли идея йөртүче буларак анализлансалар да, Төрки әдәбиятларда тарихи роман типологик үзенчәлекләре чагыштырма рәвештә һаман да җитди рәвештә өйрәнелмәгән дияргә. Шуңа күрә сайланган темабызны актуаль дип саныйбыз. Эшебез нәтиҗәләре урта мәктәпләрдә татар әдәбияты тарихы буенча лекцияларда, дәресләрдә, махсус курсларда, уку әсбаплары төзегәндә, сыйныфтан тыш чараларда, шулай ук проект эшләрендә кулланылалар. Біз фәнни тикшерүнең эшебездә чагыштырма тарихи методны кулланып, тарихи романнарны структур яктан чагыштырма аспектта өйрәндек. Нурихан Фаттахның «Итил суга катыру» романы һәм казах авторы Ильяс Исемберлинның «Алтын Орда» трилогиясының тышкы композиция бирелеше, әсәрдәге катламнары, ул идеологик, фәлсәфи, тел катламнарын тикшерәбез. Нурихан Фаттахның «Итил суга катыру» романы һәм Ильяс Исемберлинның «Алтын Орда» трилогиясының тышкы композиция бирелешенә тукталдык. «Итил суга катыру» романы эпиграф белән башлана. Эпиграфтан соң Нурихан Фаттах романында сүз башы дигән бүлекчә бар. Бу язучының укучыга мөрәҗәгате. Әйтергә кирәк, Нурихан Фаттахның романы укучы белән хикәяләүче арасында якын танышлык мөнәсәбәтле урнаштыру ягыннан кызык оештырылган. Әйтерсең лә язучы укучысы белән эчке хисләре, хатирәләре белән уртаклашып әңгәмә кора. Минем токтада мисаллар китерелгән. Ильяс Исемберлин әсәрләренә документальлек хас. Анда тирән кичерешләргә, сүз бизәкләр белән укучыны җәлеп итүгә һәм укучыга теге яки бу вакыйгалар турында аңлатма тәкъдим итүгә урын бирелмәгән диярдек. Билгеле булганча, әдәби әсәрләрдә берничә катлам була. Күзәтүебез күрсәткәнчә, әсәрләрдә идеологик, фәлсәфи һәм тел катламнары аерып барып була. Әхлак катламына тукталып китик. Нурихан Фаттах әсәрендә геройларның гамәлләре әхлак кануннарына яраклашып бара. Үлем җәзасына хакка түгел, ә гаебе зур булган шәхесләргә, кешеләргә юнәл бирелә. Шундыйларның берсе утташкан. Ул шәхси дошманлыгы аркасында Күрәнби, аның улы тотышка капкан кора. Аның мәкерлеге сәбәпле Күрәнби вафат була. Нәтиҗәдә Кыйтын Бикә һәм аксакаллар аны үлем җәзасына хөкем итәләр. Охшаш күренеш Ильяс Исемберлин романының беренче китабында да очрый. Ханның яраткан улы Баракның анасын махсус итүгән өчен хан Кендек Шәйбине һәм яшь хатынны үлем җәзасына хөкем итә. Сабыйның анасын саклап калып булмаса да, кечкенә бала үзенә тигән аз гомерне иркенлектә, иркәлектә уздыра. Һәм монда шуны да әйтеп үтәсем килә, Бату ханның яраткан улларының берсе булып бара. Һәм ул аны тимер ярата инде, ул аны хәтта итәгенә алып сыя торган була, ләкин көннәрдән бер көнне аның улын бөркет алып китә һәм ул улы үлә. Моны Бату хан аңлый, Чингиз хан әйтмәләре буенча, синең тәхеткә утырасы улың, ә ул аны нык ярата була һәм билгеле булган инде аның Баракның тәхеткә утырасы. Синең улың тәхеткә утырасы улың дошманыңның кызының улы булырга тиеш түгел дип. Һәм Бату хан аны шулай аңлый. Ләкин моны икенче төрле аңлап та була. Мәсәлән, Бату ханны мәгълүм булганча Бату хан күп кешеләрне һәлак иттергән, күп сугышларда катнашкан, күп кан кыйган һәм күкләр тарафыннан аның яраткан кешесен алу дип тә кабул итеп була моны. Дәвам итеп сөйләгәндә, Ильяс Исемберлин геройлары хикмәтле сүзгә, легенда-хикәяләргә дә еш мөрәҗәгать итәләр. Мисал рәвешендә Бату ханның улы Улакшыга сөйләгән легендасын атарга була. Менә монда токтада бар һәм сөйләп тә китәм. Аның сөйләве буенча ике әҗдәһа булган, бер әҗдәһаның 1000 башы, бер койрыгы булган, икенчесенең бер башы һәм 1000 койрыгы булган. Давыл чыккан һәм 1000 башлы әҗдәһа бер-берсе белән уртак сүзгә килә алмыйча һәлак булган, ә бер башлы әҗдәһа исән калган. Моны Бату хан ишегәндә ул әйтә, бер баш ул хан, 1000 койрык ул халыклар ди һәм бер баш халыкларны саклап тота ала ди. Мондый һәм башка шундый метафорик рәвештә үгет нәсихәт әйтүне гадәттә вәзир, ярдәмчеләр ханнарга сөйлиләр, шулай ук ханнар үз балаларына, варисларына да сөйлиләр. Нурихан Фаттах та фольклорга мөрәҗәгать иткән. Тотышның аппакка мәхәббәте Тәһир Зөһрә мәхәббәтенә охшаш.
Әмма Нурхан Фәттах әсәрендә мондый чит текст элементлары аз урын алып тора. Мисал итеп, беренче бапта балаларның утташ канны үртәп җырлавын китердек. Әсәрдә тел катламы турында сөйләгәндә риторик сорау мөрәҗәгатьләргә дә игътибар итәргә кирәк. Бу күренеш бигрәк тә Нурхан Фәттах әсәрләренә хас. Шунысы да игътибарга лаек. Бер никадәр кимрәк күләмдә булса да, Ильяс Исемберлин романында да риторик сораулар урын алганнар. Мисал өчен, игътибар итеп, казак язучысы романында риторик сораулар геройларның эчке халәтләрен тасвирлау һәм каршылыклы кичерешләрен бирү өчен кулланылмыйлар. Аны геройлары әйтерсеңгә икеләнүне белмиләр. Алтын Урданы ныгыту, башка халыкларны куркыту өчен һич икеләнүсез шәхси тормыштан баш тартырга әзер итеп тасвирланалар. Нурхан Фәттахның «Итек суакатыгы» һәм Ильяс Исемберлинның «Алтын Урда» тарихи романнарының структур төзелешен чагыштырып өйрәнү түбәндәге нәтиҗәләргә китерде. Беренчедән, әсәрдә тышкы төзелеш аерыла. Нурхан Фәттах эпиграф укучыга мөрәҗәгать рәвешендә язылган кереш сүз башы бар. Ильяс Исемберлин әсәрләрендә мондый урыннар юк. Икенчедән, әсәрләрнең тел катламына килгәндә исә «Алтын Урда» романында хикмәтле сүз, легенда, чагыштырмачы еш кулланылган. «Әйтик суакатыгы» романында геройларның психологик кичерешләрен бирү алымы буларак риторик сораулар урын алуны җәлеп итә. Сүзебезне иманлап шуны әйтәсем килә. Әсәрләрне тарихи чагыштырма аспектта өйрәнү, милли әдәбият үзенчәлекләрен барлау өчен кирәк. Һәм аның дөньяда тоткан урынын билгеләү өчен бик тә мөһим. Төрле халык әдәбиятларын чагыштырып өйрәнү, яшь буында башка милләттән булган яшьтәшләренә карата кызыксыну һәм ихтирам хисләре тәрбияләүдә мөһим урын алып тора. Шуның белән минем чыгышым авторы Нурхан Фәттахның әсәрләрен чагыштыруны күздә тота. Әхлакка мин төптән тукталып китмәдем, ләкин Нурхан Фәттах әсәрләрендә безнең ислам динен кабул итү Болгарчылары һәм Алтын Урда шулай ук ислам дине белән нык бәйләнгән. Димәк, икесенең үзәгендә дә ислам дине ята. Шуны искәртеп әйтәсем килде, рәхмәт. Менә шундай сорау бездә университетта сез болашак укытучы ретендә балаларыбызны шушы борынгы китапларны һәм тарихи китапларны укуга ничек итәргә, ничек җәлеп итәргә аларга? Менә мәсәлән, мин тәкъдим итәргән үземнең эш кебек эш эшләргә. Чөнки миңа калса бик кызыклы эш башка. Монда шундый хәл килеп чыкты, мин аласы идем казак авторы һәм татар авторын бергә чагыштырып бер чорны. Ләкин кызганычка каршы русча вариантта менә шушы Болгар вакыты таба алмадым. Мин бер чор әсәрләре, шуңа күрә икесе ике төрле чор булды. Ләкин миңа калса менә шушы ике халыкның әсәрләрен алып бер чорны bir чорны алып өйрәнү миңа калса кызык булыр иде, теге чагыштырып өйрәнү. Ул бит инде болай укуга һәм эчтәлеген сөйләүгә генә барып тоташмый, ә ниндидер эш алып баруына. Менә юк, теге ул ягы ул инде теге бала да бу мәсьәләгә кызыгу уянган вакытта була. Ә менә бу кызыктыруны уяту ничек булыр иде сезнең карашыгызча? Ничек баланы кызыктырырга тарихи китапларны, тарихи өйрәнергә? Тарихи китаплар. Шул мәктәп мәсьәләсендә дә алар инде дәрескә бара, кайта теге идеаллар тарихи китаплар укыймы? Менә шул мәсьәләдә. Belki benim özümün kilgen tatlılığına belki birer türlü insanlar kabul edilir. Mesela kimdir hanlar bulup, mesela şu İslam dinini kabul ediyor, Bagdad'dan gelişler bulup, hem hanlar öğrenişinde oturup şulay nedir no, şul kuruluşunu göstersek, belki onlar bilirler de genişlik var bu hakikaten, elbette o okutuşu yetekçiliğinde. Şulay yok, bu tarihi romanlarını şulay yok, edebiyat derslerinde ilgi okuyanlar bir түгел. Mesela okuşunun лекцияларысıyla kızıklı ettirip şulay okuğuna түгел, legend rivayetlerге тукталып, şulay bildirip bulgan şey değil, belki şulay.